Сәлам дуслар, ғәттәгечә тәулікнің bu вақытында сізні сәләмлі мин Ранил Нуриев. Һәм шушы минутта музыкаль бейіклік хит парады үз ішін башлап жібәрәм. Тапшырубызның бүгінгі темасы жер шарының ең гүзәл затларына, язның ең матур һәм ең назлы бәйрәменә 8 мартка багышлана. Хит парадыбызда катнашкан резидентларыбыздан без шушы бәйрәм хакында барын да белергә булдык. Ничек уза әлеге гүзәллеккә күмелгән бәйрәм? Телевизор тавышын көчлерәк ачып куегыз, чөнки алдагы сәгатьтә популяр җырлар һәм иң кызыклы мәгълүматлар булыр. Без башлыйбыз. Бүгінгі тема гүзәл затларыбызга кагылышлы буларак, мин хит парадта катнашкан хатын-кыз җырчыларыбызга иммунитет биреп, аларны тапшырубызның әлеге өлешеннән төшереп калдырыр идем. Ләкин музыкаль бейеклек үз кагыйдәләрен үзгәртми. Кызганыч, без бүген күпләребезнең яраткан җырчысы Зәйнәп Фәрхетдинова белән сау булашабыз. Монда минем гаебем юк, барысы да сезнең тавыштан тора. Ә хәзер Зәйнәп Фәрхетдинова. Мақсат бірден болып тұрса әгер, бір-біріңні бақытлы етуден, шундағына таңнар бірге атар, көзлер көзіне назылар, келер язылар, язмыш бірге yolga yatar, kullar kulda her şak bulurlar. Татар эстрадасына күптән түгел генә аяк баскан Диана Тәҗетдинова яхшы гына нәтиҗәләр күрсәтеп, иҗат карьерасы буенча бара. Һәм бүген без аны музыкаль бейеклектә каршы алабыз. Безнең хит парадта Диана нинди баскычларны яулар? Монысы алда. Әлегә ул бик тырышып әнисенә һәм иң якын дус кызына 8 мартка бүләк әзерли. Ә бүләкнең нинди булуын бәлки без Диананың социаль шелтәрләреннән белербез. Музыкаль бейеклекнең премьерасы дуслар. Эх, Диана, нишләргә? Керегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син киенәсең клубка кебек, халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез, Фанис Фердинандович? Менә, таныш бул. Муды, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Баргыз ауылға и нормально киен. Фанис Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунсы хәзер модна. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, юригенә ди булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылый әле, сөюден сөндермичә гомергә саклый әле. Мәхәббәт күперләреннән
я понимаю современный подход. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылый әле, сөюден сүндермичә гомергә саклый әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылый әле, сөюден сүндермичә гомергә саклый әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклый әле. Гомергә саклый әле. Бүген 8 март бәйрәме турында сөйләшәбез. 9-нчы урында булучы Гөлназ Батталов фикеренчә 8 март ул бүләкләр һәм чәчәкләр көне. Бу көнне Гөлназ бүләкләр кабул итеп кенә калмый, үзе дә бүләк сайлау белән мәшгуль. Әлбәттә инде иң беренче чиратта Гөлназ әнисенә, Чаллы шәһәренә чәчәк бәйләме юллаячак. Ямле төркеме кызлары һәм Гөлназның таныш белешләре барысы да бу матур бәйрәм көнне Гөлназдан тәбрикләп алачаклар. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп ушакны басарма, бәлки эссе ялкыннардан, җылы пардай күккә очарма. Саналарга тулы дөнья, үз максатыңа син тугры кал, алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыкма. Икеләнгән чакта барып бара, яңатаңнар ата бар, эзләрне яктырта. Мирас була калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Даридей, даридей, дараридейда, даридей, даридей, дараридейда, даридей, даридей, дараридейда, даридей, даридей. Язгы саф җир булыр дава, җил белән мәхәббәт тарала, су якын туфрак һәм һава, һәр вакыт янәшә булалар. Могҗизага тулы дөнья, өметемне үрә хыяга, алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыкма. Икеләнгән чакта барып кара, яңатаңнар ата бар, эзләрне яктырта. Мирас була калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга таба. Икеләнгән чакта барып кара, яңатаңнар ата бар, эзләрне яктырта. Мирас була калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Даридей, даридей, дараридейда, даридей, даридей, дараридейда. Могҗизага тулы дөнья, өметемне үрә хыяга, алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыкма. Икеләнгән чакта барып бара, яңатаңнар ата бар, эзләрне яктырта. Мирас була калган
Хит парадыбызның 8-нче баскычында бүген Лия Шамсин урнашкан. Бу көннәрдә Лия 8 мартта Уфа шәһәрендә узачак концертка әзерләнә. Шулай да әлеге көнне исеннән чыгармый. Чөнки шушы матур бәйрәм көнне аның әбисенең туган көне. Һәм әлеге көнне Лиядан бәйрәм котлауы һәм бүләге алучы иң мөһим кеше ул әбисе һәм әнисе. Без дә Лияның әбисенә котлауларыбызны һәм оныгының матур җырын җиткерәбез. Тавышын ерек, назылла миңа, нурлы кояш, күзләрең өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Янам мин. Кайымда, теләктә, сөюемне югалтмамын, саклармын мин йөрәктә. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Янам мин. Сине уйлап янам. Дилия Әхмәтшинага узган елны һава төсендәге затлы ташлар белән бизәлгән алтын алкалар бүләк иткәннәр. Җырчыга бүләк бик ошаган була. Шулай әнисенең үз куллары белән ясалган открыткасында Дилия һаман да саклый. Ә менә бу елны җырчыны нәрсә белән сөендерерләр? Дилия әлегә башына да китерми. Сюрприз көтә. Tatlı hisler bizədirlər günlərimni. Sin qabızdın күптән сүнгән шәмнәрне. Biz birga мәңгегә
Yolumuz bir bulur diye min yuradım. Şu sokmaktan ekran birge atladık. Biz birge мәңгіге сен һәм мен янып көю жаным дею бұл біздің күткен шын сүю. Салқын келсе дауыл есе жанарда сақлық шамдарны көңіл түріне салайық саф сүйіне. Бар дүниемді бөлек еткен мен яратам жаным сені. Biz birge мәңгіге сен һәм мен салқын келсе дауыл есе жанарда сақлық шамдарны көңіл түріне салайық саф сүйіне. Бар дүниемді бөлек еткен мен яратам жаным сені сақлағыз шын сүйіне. Илдар Әхмәтов 8 март бәйрәме барлыгын белә. Хатын-кызларны котларга кирәклеге дә исендә, ләкин әлегәчә кемгә нинди бүләк аласын ул белми. Бәлки сертификатлар бүләк итеп кенә калырмын дип уртаклашты җырчы. Бүген Илдар Әхмәтов музыкаль биеклекнең 6-нчы баскычында. Сөюімні ізләп юлға шықтым, мен басмаған суқмақ қалмады. Көп жерлерге алып барды юллар, бары сиңа алып бармады. Барған сайын ұзын аявара, көппе юллар инде урадым. Барып жетмәс юллар болмай дейлер, сиңа барып жетіп болмады. Yollar tez açılgan idi, geri qaytır yolunu tapmadın. Сиңа таба каршы келген шақта, сен қол сілтеп артқа атладың. Барған сайын ұзын аявара, көпме yollar инде урадым. Барып жетмәс yollar болмай дейлер, сиңа барып жетіп болмады. Болмады.
барған юлда гел қаршылық. Қызыл отlar яна һәр вақыт. Язмыш аты сенің туқталышны. Узып китә болмай туқтатып. Барған сайын ызын аявара. Күпме юллар инде урадым. Барып жетмәс юллар болмай диләр. Сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ызын аявара. Күпме юллар инде урадым. Барып жетмәс юллар болмай диләр. Сиңа барып жетіп болмады. Барып жетмәс юллар болмай диләр. Сиңа барып жетіп болмады. Музыкаль бейіклікнің уртасы һәм біз бүген гүзәл затларыбызға бағышланған көн турында сөйләшәбез. Хит парадыбызның 5-нче орнында безне Ләйсән Мәхмүтова каршы ала. Ләйсән өчен энә дә бүләк, дия дә бүләк. Шуңа күрә бүләк сайлап, азапланмасагыз да була дип елмайды Ләйсән. Узган елны әлеге бәйрәмне Ләйсән гастрольдә уздырган. Коллективтагы егетләрнең чәчәкләр һәм конфет бүләк итүләре Ләйсән Мәхмүтованың исендә калган. Ачылынма җыры белән Ләйсән Мәхмүтова. Düşlerine girsem aşılama. Bek sağındım seni canım desem. Kışağıma alıp seni kabat. Koynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılama. Ben bit seni canım bek sağınam. Üzgülene yürek ılda almay. Suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama. Ben bit seni canım bek sağınam. Üzgülene yürek ılda almay. Suyutlarında
Әлбәттә, беренче бүләк әниемә дип сүзен башлады Азалия Зиннәт. Кешеләр яңа елга теләк теләсә, Азалия 8 мартка да теләк теләп куйган. Ләкин әйтмим, алайса чынга ашмый дип белдерде җырчы. Елмаю балкысын йөзләрдә җыры белән Азалия Зиннәт бүген 4-нче урында. Шатланган шакларда йөрәк җырга тула, күңел коштай оча күкләргә, шаярасы килә, елмаясы килә, һәр көнгә, һәр көнгә, һәр көнгә. И гүзәл дөньясы, и матур дөньясы, елмаеп яшик әле җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын, елмаю балкысын йөзләрдә. Дуслар белән атлыйк тормыш юлларыннан, албәттә якты киләчәк. Ачулар сакламый, матур итеп яшик, бергәләп, бергәләп, бергәләп. И гүзәл дөньясы, и матур дөньясы, елмаеп яшик әле җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын, елмаю балкысын йөзләрдә. Елмаеп уянсаң, болытлы көннәрдә, аязып киткәндәй тоелыр. Чын ихлас елмаю, салкын йөрәкнеңдә җылытыр, җылытыр, җылытыр. И гүзәл дөньясы, и матур дөньясы, елмаеп яшик әле җирдә. Елмаеп яшик җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын, елмаю балкысын йөзләрдә. Елмаю балкысын йөзләрдә. Музыкаль бейеклекнең көчле эшлеген бүген Ринат Рахматуллин ачып җибәрә. 8 март чәчәк кибетләре бәйрәме. Әлеге көнне Ринат әфәнде нәкъ менә шулай атар иде. Җырчы үзе генә 4-5 чәчәк бәйләме ала. Ә бит дөньяда тагын күпме иратлар шулай ук берничә чәчәк бәйләме алачак. 8 мартка үз карашында булган Ринат Рахматуллин бүген 3-нче урын иясе.
Kechirgen yaşligim yazık Күңелімдә минем хаман Сиңа булган бары назык Тормыш юлы сикелтәле Сынаулары күп аның Синең көчле мәхәббәтең Көч бирә миңа җаным Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Сасыюң белән минем Атадыр бәхет таңым Син сөеклем бар чагында Миңа ни кирәк тагын Яшигәле сөю белән Үзеңнең кадерен белеп Һәр адымда безне диям Көтсен бәхетсез көн Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Шакыр әле син мине Чыгам синең юлларга Сиңа булган хисләремне Салырмын мин җырларга Хыянәт ялганнан башка Яшәп тә була иркәм Күңелемне шатлык били Бердән берем сине дисәм Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Шакыр гына мине Чыгам зур юлларга Сиңа булган хисләрне Салам шушы җырларга Салам шушы җырларга Хит-парадыбызның 3-нче баскычыннан тагын да югарырак 2-нче баскычка күтәреләбез. Бүген әлеге урында Халидә Бигичева урнашкан. Халидә ханым 8 март бәйрәменә бик тыныч карый һәм мөһим бәйрәм дип санамый. Әлбәттә, җырчы барлык котлауларны бик рәхәтләнеп кабул итә. Шулай да котламый калган кешеләргә ул бер дә үпкәләми. Барысы да чын күңелдән ихлас булырга тиеш дип саный Халидә Бигичева. 2-нче урын. Астында таллар бар, талыда яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Талыда яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар.
ismi ul yakka Sağınularım eyteridim Kilide ismi ul yakka Yalğız üskeni korktunarat Qarala bar qaygılarım Jırlasam şuna qarab Qarala bar qaygılarım Jırlasam şuna qarab Almalar üzeridimle Bağlar bat üzeridir Yanıma sağ bu yürekkeyim Sağınuğa düzeridim Yanıma sağ bu yürekkeyim Sağınuğa düzeridim Salkın çişine buylarında atlılar içirsen iyiydi Tuğan üsken illerinde mühemmerek içirsen iyiydi Tuğan üsken illerinde mühemmerek içirsen iyiydi Sizeden indi eller var Dağda yaprak minde savunur Sizeden indi eller var Dağda yaprak minde savunur Sizeden indi eller var Dağda yaprak minde savunur Sizeden indi eller var Шулай итеп, дуслар, хит парадыбызның беренче урынына да килеп җиттек. Бүген әлеге урында 2 кеше, бер гаилә, иҗади пар Алсу һәм Азат Фазлыевлар. 8 март бәйрәменә әлеге пар инде әзерлек башлаган. Хәтта букетлар да алдан сайланып куйган диде Алсу. Алсу безгә узган елны Азаттан нинди бүләк алуын әйтте. Ул да булса, бер көнлек косметологик процедураларга сертификат. Быел Азат тормыш иптәшенә нинди бүләк тапшырыр? Әлегә бу әлбәттә сер. Беренче урынны каршы алыгыз. Ey, xətersiz. Metruşka salırğa unutqanman ekan. Hey, qarşı, qartaydın şul indi. Бар иде бит синең дә ут кебек матур шакларыңа. Табигатьне һәр көнедә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәрдә сүрелмигер вакыса Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Gülüp kürek yaşarga Күккә ұшқан турғайларыны Сағынып неге еларыға Янда сандуғашлар сайырый Күңілі юатырға Уф, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, табими, яшәргә дә яшәргә
сәләмәт. Шул зур байлык дөньяда ник бейем юлдырыйк бит. Кештер барда җаннарда. Ух, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Ух, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Ух, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Гөрләп кирәк яшәргә. Март сезнең бәйрәм гүзәл затларыбыз. Без иратларга сез янәшәдә булсагыз, һәр көн бәйрәмгә тиң. Бәхетле елмаюгыз белән бу дөньяны яктыртып, матурлыкка һәм назга күмеп яшәгез. Мин Ранил Нуриев шушы матур нотада сезнең белән сау булашам. Безнең белән бергә булыгыз. Пока.